Ауыл тренерлары программы нисек тормышка ашырыла, яш бауынды спортка лыктыру буенча нимәләр эшләнелә, буның өчен нинди шарттар бар. Ошо һәм башка һорауларда асыклау буенча Елай районы менән тура бәйләнешкә сыгабыз. Юлдыбай авылының балалар спорт мәктәбе директоры урынбасары, Батыр физкультура һауыктыру комплексы директоры Венер Кодашевты сәламләйбез. Хәерле иртә, Венер Марсулы. Хәерле иртә, алмагыз. Хәйле иртә, ишетүбезгә бик шатбыз. Юлдыбай авылы узган елда Аяк авыл республика конкурсында еңүчеләр рәтендә булгайны һәм авылдашларыгызда сәламәт тормышка кызыксыну зур дип әйтсәк тә булалар. Шулай бит? Әлбәттә, үткән елы Аяк авыл конкурсында безнең Юлдыбай авылы дәррәү катнашып, 3нче урынга лайык булды. Ул конкурс әйткәндәй еңелдән булманы, әмма ләкин безнең авылыбыз шуфатлы, безәмлекле, көчле, шул аркала безнең 3нче урынга лайык булдык. Афарин дип әйткәндә лә була, чөнки күп эшләр халында уга, авылдашларыбызга афарин. Һәм шулай ук авылыгызда 1600-ләгән кеше яшәй, спорттың берничә төре буенча авыл командаһы барлыгын беләбез һәм ошо хакта тулырак һөйләп бирегез әле. Әлбәттә, безнең Юлдыбай авылында 1000-дан ашу кеше яшәй. Спортка килгәндә инде спорт төренә безнең футбол төре бик развитый, шуга ул яшьләр командаһы бар, балалар командаһы бар, шуннан килә инде баскетбол, шулай ук милли көрәш, волейбол түрі бізден нык популярный. Онда біздің яшьләр командаһы, балалар командаһы, үлкәннәр командаһы, кыздардын тоже самый яшьләр командаһы, үлкәннәр командаһы бар. Шахмат бездә тоже развитой. Һәм әлбәттә ошо һәйәтеп үткән төрҙәр хакында шөгыльләнәһегеҙ һәм дә инде тренерҙар мәсьәләһе менән нисек эш тора? Етәме улар? Әлбәттә, безнең ошо физкультура һауыктыру комплексында әлеге вакытка тиклем 4 тренерыбыз эшләй. Ул яңа гына әйтеп үттем, милли көрәш үткәрелә, кружогы, секцияһы, гимнастиканан кружок, секция, баскетбол төренән һәм инде мини футбол. Унан ара инде тыш безнең үзләре менә егетләр өйләшеп кәңәш итеп, 2 егетебез бар Юлдыбайда. Шулар волейбол түрен тоже үткәреп, яшьләрне ылыктырып, мәктәп балалары менән ярышка йөриләр. Һәм шулай тренерларга килгәндә, тренерлар әлбәттә безнең авылга җитә. Бик шәп. Һәм шулай спорт корамалдары менән тәэмин итү буенча төрле программалар, гранттар бүленеп тора. Һез кайһыларында катнаштыгыз? Ел һайын ТПМ программаһын ишеткәнегездер, поддержка местных инициатив. Шунда инде һәр ел без катнашабыз. 2 ел элек шул программала бөтә авылыбыз менән кәңәш итеп, собраниела без хоккей майдансыгын төзергә, ултыртырга дип һөйләштек һәм инде шул программала катнашып, хоккейный майдансыкты эшләп ултырттылар. Һәм инде үткән елы, былтыр була инде шул программала катнашып, без бәләкәй балаларга майдансык төзелде. Унан тыш безнең спорт һөйүче егетләребез үзләренең инициатива буенча һөйләшеп, кәңәш итеп, үзләре самостоятельно мини-футбольный поле мынамын дигән эшләп утырттылар. Улар инде үзләренең аксаларына үзләре йыеп, тимер багана, рабица сеткалар куеп, газон халып, вороталар куеп, мынамын дигән городской площадка эшләп утырттылар. Унан тыш инде безнең Юлдыбай халкы спортка
ылыккан илгиликтен сол яштар менен үйлөшүп кеңеш итип биз Акмар боюнда 2 көпүр деп айта бергенде сонда волейбол пляжный волейбол площадкасын иштедик. Онда енді әр вақыт ярыш өтіп тұрады. Бүті шарттарда булдырылған, майдансықтар бар, спортшылар бар, командалар да сол есептен байтаққаны һәм олардың оңыштары турасында толығырақ сөйлей кетелі. Оңыштары Башқұртстанның болған түбіклерінде ысынай кеткенде үйріп сыққандар деп ойлаймын, сықтық деп. Чөнки өзім ярты ставка тренер болып эшлейм осында физкультура комплексында. 2017-2019-20 жылларда біз балалар менен республика ярышында катнашып, 3-ші орын алып мини-футболдан 2020 жылда малайдарыбыз менен мектеп балалары менен жеңип чыктык. 2019 жылда кызларыбыз менен мини-футболдан шишмеле өтті. Онда жеңип чыктык һәм инде 20 жылда тагыла 3-ші орын алдык. Шулай енді баскетбол төрелі біздің развитый ондала первенство әр вақыт министерство республика Башқұртстанда қатнашып тұрабыз. Шунан енді пес баскет деген ярышларда оранжевый мячта қатнашабыз. Милли көреш бар, милли тренер бар инде. Шунан инде шахмат, шашкала республика ярышларында катнашалар. Венер Марсулы, слапта ошы бик яқшы хабар, майдансықтар болу, командалар, спортшылар, һәмден тағыла оңыштарға бай болған, спорт бедде болған, чөнки башқағанда айтмагандар бит, харакетте бәрәкәт. Оңышлы көн һеҙгә. Рахмат, сау болығыз.